Hayırlı gün muhterem televizor karavşılar. Tataristan Devlet Teleradyo Kompaniyası'nın icad kollektivi Kazanda yaşaşı Tatar gayleleri bilen tanıştırıውን devam ete. Şey yanı Tatar Janı sahifesinin şirattағы шығарылышы Valiülenler gaylesi bilen hazırlandı. Sirine bilen Elfis Aşsu ülkesinde işli ebalaları boş vaktinde sport bilen şağıllana. Yaşlar gaylede Tatarça sileşip balalarına tuğan tilkan mehabbet terbiyeli. En mühimi onların Tatar tilin iğrenü hem iğretü tilegi var. Bu motor gayle bilen hazır sizi de tanıştırabız. Hayırlı gün, isəmsiz hürmetli televizor qarawçılar. Biz Qozanda yaşauşu Tatar tilinde söyleşuşu gayleler bilen işraşularımızı devam etəbiz. Bugün biz Valiülenler gaylesinde. Min balalarımı terbiyelegende, özüm bilgenlerini alarga iretirge tırışam. Min hünerimni işraklar avuştayına sayladım. Lakin o mena hazır bir rahatlık getire. Min avluda devrede Tatarşa yönelişleşem. Min pianinoda oynayım. Tatarşa şiirler silerge yaratam. Min her vakit her kayda Tatarşa söyleşirge tırışam. Bağlarımda da, ınıklarımda da Tatarşa söyleşirge öğretem. Bugünkü tapşırıda biz tanıştırу için tabın артында отыратырған ең кішкене кішіге тапшырға болдық. Диләрә, әйдәле? İsənmisiz xeyirligim, şulay başlayım sizinle. Qazan kızı Dilərə deb tanıştıram min sizinle. Yaz ayının bir gündə min dünyaga kelgənim. Şayan sözlərimni əniyinə bilədir. Benim ətim Elfis bular, Əsirine əniyim. Kərim benim abayım, Dilərə min özüm, abu benim əbiyim. Her gailenin özünün tradisiyaları, gırıf-гадәтләре була, özünün гыйбрәтле вакыйгалары була. Тагын бит әле гаилә кыйммәтләре дигән төшенчә дә бар. Сирине, син менә гаилә учагын саклаучы кеше буларак, сезнең гаиләдә нинди кыйммәтләр бар? Сөйләп үт әле. Үземнең гаиләмне матур итәм. Тигезлектә, ике баламны матур тормыш күрсәтеп, Tatar tilinde dinni unutmuşa, gırıf-гадәтләрне unutmuşa yaşaulарын телим. Her gaileme, tuğanlarga örnek bulup yaşasınlar. Үзебез дә тормыш иптәшем белән матур итеп балаларыма örnek гаилә булып күрсәтәсем килә инде. Сирине менә янәшеңдә утыра торган тормыш иптәшең белән күзләр очрашкан, йөрәкләрдә ялкын кабынган вакытларны хәтерлисеңме? Сөйләп үт әле танышу тарихын. Әле дә хәтерлим. Без икебез дә эш урыннарыбыз икебезнең дә бер өлкәдә, ул вакытта ашау-эчү көллиятенә укырга кирдем. Практикага барганда практикада бергә күрештек, таныштык, очраша башладык, татарча театрларга йөрдек, концертларга йөрдек. Аннан соң инде күп очрашып йөргәннән соң тормыш башларга булдык. Әлфис, син бу өлкәне ничек сайладың? Мин бу өлкәгә, дөресен әйткәндә, очраклар рәвештә эләктем. Чөнки 11 классны бетергәч, imtihanlarını bik eybet bir bulmadı da yukarı ülkege lagip bulmadı. No tulev okusu kilmegeç etime aitti. So başım bilen işlemgeç, kol bilen işlediydi. Powerga barga buldum. Birinci iki atnada bana bütünle yaşamadı. Min как практикалар başlangaç, уже min bu ülkege birinci kuruda aşık buldum yerge buла. Hürmetli televizor qarawçılar, şu orunda biz hazır әле яңа гына үсеп килүче өлкә турында сөйлибез. Әлфис, ничек аталайлы ул? Бу өлкә безнең хәзер атала русчасы булайды. Кейтеринг. Бу безгә килгән күбрәк Европадан, Америкадан. Чөнки анда вакыт әрәмитергә яратмыйлар, идәдә пешерергә бик яратмыйлар. Бөтен ашауны каяндыр заказ бирәләр инде. И бу безнең өлкә була не просто заказ бирү генә, а именно игә килеп, повармы, официантлармы килеп, сезне идә бөтен берәр мәҗлесне әзерләп бирәләр. Без шул өлкәдә эшлибез.
ничек біз кейтерингка килдек? Бу башта минем өчен хобби гына иде. Пандемия вакытында безнең бөтен рестораннар, общепит эшләмәде ичендә. Күп кеше үзенең буласы туйларын каядыр өйдә, каядыр урамда, каядыр бакчаларда әзерләре. И шул арада безнең именно шул вакытта безнең заказлар күбәеп китте дә, и без уже минем иптәш малай белән безнең бу хоббидан эшмәкәрлеккә әйләнде. Ничә кеше эшлисез инде сез хәзерге Хәзерге вакытта? вакытта без бу минем дустым белән общий Уртак эш инде инде. уртак эш була, и безнең персонал 3-4 кеше постоянно эшли торган. Но безнең объемнар күплаганда без чакыртабыз инде кешеләрне. Татар халык ризыкларына ихтыяҗ бармы бүгенге көндә? Ихтияж бик зур. Нәрсәдән әйтәм, безнең Татарстанга, Казанга бик күп туристлар килә. Шуларны ашатырга, алар дөньяда күп нәрсә күргән. Аларга лобстер да кирәк түгел, лосось да кирәк түгел. Аларга именно милли татар халык ашын Күрсәтергә кирәк. күрсәтергә кирәк. Алар аны ашап карыйсылар килә. Беләм, Сирина да сезгә һаман ярдәм итеп тора, әйме? Сезне бу гаилә эшенә әйләнгән инде, әйме? Була безнең бар спецзаказчиклар, аның гүбәдиясен көтәләр. Үзе бездә пешереп караган бар, андай булып чыкмый, аның шикелле. Сразу сизәләр, что без Сирина кулы түгел икән. Biz özümüzdə иде татар халык ашларын һәр вакыт пешерәбез. Авылларга кайтканда да әниләр бәлеш пешереп, кыстыбый пешереп, туган нигездә татар халык ризыклары белән каршы алалар. Ә менә иде көн сайын бит инде гөбәдия пешереп тормыйсың. Булай ризыклар пешергәндә сезнең җилкәгә генә төшәме бу? Иде икебез дә пешерәбез дип әйтәсем, кем өлгерә? Сирина, сез бит инде кызны да хәзер ашырга пешергә иретә башлагансыз, әйбәт. Диләрне кичкенәдән татар халык ашларын пешерергә өйрәтәм. Татар халык ашларында бөтен әйберне дә кыз кеше уңган, булган, тырыш, үрнәк, яңа гаилә башларга әзер булуын телим. Шуңа күрә идәге бөтен эшләрне дә үзем белгәннән балама өйрәтергә тырышам. Хәзер менә нәкъ менә Диләрәнең гөбәдия пешергәнен карап үтик әле. Әйдәгез, дусларым! Dostlarım, şeyleriniz təmli bulsun. Хәзер без Әлфиснең әнисе Роза апа белән сөйләшәбез. Роза апа, менә сез авылдан килгән кеше бит инде, әйме? Ничәнче елларда булды бу Казанга ничек килеп урнаштыгыз, сөйләп үтегез әле. Мин үзем Камытамагы Балчыклы авылында унны бетереп Казанга килдем 82 елда. Килдем, анда миңа Михаилга эшкә керергә туры килде. Эшләдем мин анда, пенсиягә чыкканчы. Анда бездә тоже татарча сөйләшәбез, бөтен татарлар, кызлар. Сез тулай торакта яшәдегез бит инде. Торакта яшәдек. Анда бөтенсе авылдан килгән кешеләр. Авылдан килгәннәр, татарча сөйләшәбез бөтенебез. Рәхәт шундый татарча сөйләшкәч. Әлфисне дә шундый мөхиттә үстердегез инде, әйе, без семьяда гел татарча сөйләштек. Әтисе дә татарча, мин дә татарча сөйләштек. Алайсам кыен булмады инде менә Әлфисне, аның бит әле сеңлесе бармы әле? Сеңлем Әлфинә бар, бергә татарча сөйләштек гел. Татар мәктәбендә укыдылар инде алар. Аныкларны тәрбияләгә. Аныкларга татарча сөйләшәбез инде, кызныкына да татарча сөйләшәм. Әлфинәнекенә дә, Әлфиснекенә дә татарча сөйләшәбез. Мин аларга русча сөйләткәнем юк. Диләрә белән Кәрим рус бакчасына, Рус телле балалар бакчасына, рус теле мәктәбенә
йөриләр әле дә. Шуңа күрә алар телне онытмасын өчен мин аларны төрле түгәрәкләрдә укытучылар белән сөйләшеп, татар теле укытучылар белән сөйләп, һәрбер конкурсларда катнашуларын телим, татар телен онытмасыннар дип, шигырьләр сөйләп, конкурсларга өйдә төшереп, пандемия вакытында иләрдә төшереп, аларның авылда туган иебездә татар телендә сөйләшеп, татар телләрен онытмавын телибез. Сүз бер көнлек, тел гомерлек. Сез менә шу конкурсларда катнашуның ярдәме бар дип уйлыйсыз инде, әйеме? Конкурсларда катнашуның ярдәме бар дип уйлыйм. Укытучылар аерым бер һәрбер сөйләмнең дөрес итеп әйтелүен, җөмләнең интонацияларын, татар теле укытучылары, белемле укытучылар урына куяла дип әйтә алам. Менә бу балалар бит инде сезнең барбер көтеп алган нарасыйларыгыз, әйеме? Ниндидер каршылыклар да булган бит әле. Диләрә белән Кәрим. Кәрим инде ул безнең бик көтеп алган балаларыбызның берсе, чөнки 3 ел безнең кызганычка каршы балаларыбыз булмады. 3 елдан соң безнең дөньяга Кәримебез килде. Озакта көттермичә аннары Диләрәбез туды. Ходай насыйп иткәч. Бабайлары көтте инде. Кәримне яратты инде бабайлары. Аллага шөкер, шушы 2 баламны исән-сау итеп, шушы матур гаиләбездә үстерәсебез килә. Сирине шулай да менә эни кеше буларак нәрсәгә игътибар бирәсең син балаларны тәрбияләгәндә? Үзләренең алдагы тормыш юлында юлларын табуларын телим. Һәрберсе үзләренең шигырьләрен, үзләренә кызык булган юлларын табуларын телим. Безгә үрнәк булсыннар, матур итеп үзләрен күрсәтә белсеннәр, сау сәламәт булсыннар балаларым. Спортка бергәчтен алар Алла бирсә сәламәт булырлар инде, әйеме? Менә Әлфис әти кеше буларак сез спортның роле зур дип уйлыйсызмы? Әлбәттә, чөнки спорт беренчедән ул дисциплина. Икенчедән алар кеше белән аралашырга өйрәнәләр. Хәзерге вакытта яшьләр социаль шелтәләр аркылы сөйләшә алалар. Инде әйбер, сәламәтлек. Кәрим, син инде спорт белән шөгыльләнәсең әле? Мин футбол белән шөгыльләнәм. Син әле үзең артыннан сеңлегеңне тап килгәнсең бит аңа, әйеме? Мин 5 яшьтән футбол белән шөгыльләнәм. Миңа бик ашык. Бу флорбольный туп. Бу тупта 24 тишек. Һәм ул пластмастан тора. Бу кешәккә. Бу белән уйнарга бик ошый. Мин һөҗүм итәргә яратам. Футбол Россиядә яңа спорт төре. Балаларга ул бик ошый. Безнең җиңүләр дә бар. Күптән түгел Новгородтан беренче урын алып кайттык. Карим, Мурат, Раяз кебек балалар ярдәмендә уңышларга ирешәбез. Кәрим, мин дөрес уйныйммы соң? Ие, дөрес. Кәрим, сез бит әле җиңүләрдән соң ниндидер җырда җырлыйсыз анда, әйеме? Татар телендә. Әйдә җырлап күрсәтик әле. Мин яратам сине, Татарстан, ата-анаң өчен яратам. Күкрәп, яшен-яшнәп яуган, яңгырларың өчен яратам. Яшен-яшнәп яуган,
Yağmurların işini yaratan. Керим, менә шулай сиңа күбрәк җырларга насип булсын, җиңүләрең күбрәк булсын тормышыңда, ярыймы? Рәхмәт. Әйдә, Диләрә белән дә сөйләшеп алыйк әле. Сиңа ничә яшь? Миңа 8 яшь. Син мәктәпкә укырга кердең инде, әйме? Әйе, мин 1-нче сыйныфта укыйм. Бии дә беләсең, йөзә дә беләсең, әйме? Әле тагын синең тагын бер һөнәрең бар. Менә Роза апа тыңлап утырадыр инде. Ай, хәзер минем оныкларның бөтен көннәре сәгатьләп язылып куелган дип. Инде, тыңлап утырам менә. Үскәннәр инде хәзер дип. Җырлыйлар бөтен җиргә дип. Тырышалар. Ял көннәрен күбрәк авылда үткәрәбез. Туган авылым Арча районы Иске Киште авылына кайтабыз. Балалар татарча дәвани белән исәнмесез, саумысыз дип татарча матур дип сөйләшергә өйрәнәләр. Анда инде бер кайчанда рус телен кушыра кушмый, русча сөйләшәләр, ишетмәмешкә салыша. Берничә мәртәбә сөйләшкәндә хезмәт тәрбиясе дигән сүз чыкты, әйме? Сез авылда гына түгел, монда фатирда да, Казан җирендә дә балаларыгызны шулай эшләргә өйрәтәсез икән. Ул идән юамы, савыт саба юамы, алар бөтенсен дә өйрәнеп үсәргә тиешләр. Без әни әйтәдер, эшләгәннең уяты юк, эшләгәнегез минем өчен, өйрәнгәнегез үзегез өчен дип әйтәдер яни дә. Нәрсә эшлисең әле син авылда? Мин булышам. Аха, нәрсәләр эшли беләсең соң син? Шәһәтләр сүзгә сараны акамын. Идәннәр юасыңмы соң? Идән дә юасыңмы ни? Бал, алсам Диләрәгә эш каламысың анда, Диләрә нишли икән? Мин дә сүзгә Кәримгә булышам аркамнарга. Ашарга дәвәнигә булышам пешергә. Менә бит нинди ыныклар үстерәсез икән сез, әйме? Булышчылар үстерәсез икән. Кеше күрке йөз, йөзнең күрке күз, уйның күрке тел, телнең күрке сүз. Гаиләдә нинди телдә сөйләшүләре мөһим бүгенге көндә? Бүгенге көндә минемчә ике телне дә белергә тиешләр. Рус телендә, татар телендә. Татар телен онытсалар кешеләр, безнең милләт юк дигән сүз өчен дә телсез милләт булмый. Шуңа күрә татар телендә сөйләшергә, сөйләштерергә, өйрәтергә үзебезчә тырышабыз. Диләрә, Кәрим, сез беләсезме, бүгенге көндә республикада зур җитәкче булу өчен ике дәүләт телендә белергә кирәк. Безнең нинди ике дәүләт теле бар әле ул? Татар һәм рус телләре. Әйе, димәк сезгә Алла белсә, киләчәктә зур җитәкче булу өчен нишләргә кирәк? Татар һәм русча әйбер белергә кирәк. Балаларның туган телләрен, татар телләрен күбрәк өйрәнергә, алар белән сүз байлыгын күбәйтергә телим. Аларның алдагы тормышта чиста, матур итеп татарча сөйләшүләрен телим. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә без бүген шундый матур Вәлиуллиннар гаиләсендә кунакта булдык. Аларга безне шулай җылы кабул иткәннәр өчен бик зур рәхмәт әйтәбез. Сезгә гаиләгездә тигезлек, татулык, дуслык, сәламәт булыгыз барыгызда. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бүгенге менә шулар иде. Тапшыруыбыз Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшләнде. Исәнлектә күрешергә насыйп булсын.